Xayrli kеш, сізден оқылар шығарылышын қорейсіз, студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі күннің төп темалары. Жауапсызлық фажиғаға кетірді. Грунт астында қалып вафат болған иратлар іші бойынша жинаят іші тоқтатылды. Әйдеті болып бітсегіна не живешь, а существуешь қына. Шуңа бұнда нанда оқша кіреді, нанда кіреді, бой бітемізді. Шалыда инвалидлар декадасы дәуам ете. Машиналар саны арта, қой орынары керісінше кеми. Мүмкіндіктері шеклі шәһәрдәшлер бұл проблеманы нешік хал ете? Хабаршы бір сюжетында. Мастерекі ішшінің өлімі үшін жауап тұтты. Есігізге түшірем, 7 сентябрь күні электр кабель линияларын түзіклендірген уақытта оянышлы хәл келіп шықты. КамАЗ мастер урамында эшләгән уақытта 2 ират шұқырда грунт астында қалып вафат болды. Тикшеру шұқырның ян яқларын нық болмағанлығын ашықлады. Мастер зиян күрішілер ғайлесіне 1 миллион сум оқша төлеп шықса да, бүгін әлігі уақиға бойынша суд отырышы узды. Суд залынан хабаршыбыз Гүзәл Шихапова репортажы. Фажиға үш орнында қорқынышсызлық қағиделерін өтеме арқасында келіп шыға. Электромонтерлар 4 метр тиренліктегі шықырда ішле. Герче қағиде бойынша қызметкерлер метр ярым тиренлікке түшкен ұшырақта үстеме сақлану шаралары қоланырға тиеш. Траншейінің ян яқлары нығытылмаған бола. Шуңа грунт ішіле. Бүгін прокурор ғайыпленушіні 2 елға қайдар шартлы рәуіште ирігінен мәхрум етерге тәқдим етті. Ұзақ уақыт ұстада зиян көрушілер хамада тынышланы бәте алмайлар әлі. Олар үшін бұзыр психологик травма. Гарифуллинның үз ішіне жауапсыз қарау арқасында ғайле башлықлары вафат. Зиян көріші яқ есе ғайыпленушіге қарата бірнендік шикаетті білдірмеді. Олар бұл сұрауны өзара тынышыл білән хәл еткен. Ол өз ғайыбын таны иримні жерлегенде шығымларыны көтерді, ашларын ұздырырға да болышты. Башқа аңырдан материал ярдәмге үміт етмейм. 30 яшьлек Альберт Гарифуллин үз ғайыбын тулысы білен таны судьядан жинайет ішін туктатуны сұрады. Соңғы сөз берген вафат болған иратларының хатынларынан ғафу өтінді. Прошу прощения. Не очень как-то получилось. Они очень тоже были. Извините, пожалуйста, не сможете. Хөкім қарары шығарғанда Гарифуллинның маңа қадар жинайет жауаплылығына тартылмауы, ғайләдә 2 бала тәрбиелеуі, бар яқтан да оңай характеристикалануы да есепке алынды. Уголовное дело по обвинению Гарифуллина Альберта Камиловича в совершении преступления процессуального частью 3 статьи 143 УК РФ производством прекратить в связи с применением сторон меры процессуального принуждения в виде обязательства алярки отменить. Хөкім қарары 30 күн ішінде республиканың юғары судында қаралырға мөмкин, әмі қарардан һәр яқты қанағат. Демек, бұл әлеге іш бойынша соңғы отырыш. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалықлар. Жетіштіруді зиян көрішілерге автомобильлер берешеклер Лада Грант ашқышларын 6 шәһәрдәші бізді олашақ. Машиналарны Қозанда тапшыралар. Зиян көріші ғариза язған ұшырақта социаль имениетләштіру фонды үліші яғылық үшінде ақша төлейешек. Аңа үстеп автомобиль құжасы 7 елға бір тапқыр бұшлай капитал түзіклендіруді өте олашақ. Шаулы эшмәкәре һава шарында экскурсияны лицензиясыз оештырган. Кама транспорт прокуратурасы белгечләре әлеге закон бузу очрагын интернетта куйган реклама ярдәмендә ачыклаган. Тикшерү барышында алар үзләре дә шәһәрне югарыдан күзәткән, аннары судка шикаят белдергәннәр. Тикшерүчләр лицензия алганчы бизнесменның эшчәнлеген туктатуны сораган. Очышларны исә ул Шаулы, Түбән Кама, Алабуга территориясында оештырган. Билет бәясе 8000 сумнан башланган һәм лицензия булмаган очракта ул бу була калса күбрәк түләргә туры килер иде. Не было страховки, никогда не страховали. Пассажирлар үшін қорқыныш янаған, аларның тұрмышлары һәм сәламәтлекләре иминиятләштерелмәгән. Ул бу була калса экскурсияда катнашучылар үз акчаларына дәвалану узарга тиеш булыр иде. Әгәр эшмәкәрнең лицензиясы булса, пассажирларның гомерләре дә иминиятләштереләр иде. Прокурорлар Бигеш аэропортында тикшергән кагыйдә бозу очракларына юлымаганнары хәзер самолетта булган гадәттән тыш хәл буенча тикшерү бара. Атна башында бозга каршы реагент җиләтү системасы аша салонга кергән. Нәтижәдә самолет эчендә төтен барлыкка килгән. Тикшерү нәтиҗәләре бер атнадан соң билгеле булачак. Шәһәрдә инвалидлар декадасы дәвам итә. Шалуда исә 32 меңнән артык мөмкинлекләре чикле кеше яши. Әмма хезмәт сөючән шәһәрдәшләр авырлыкларга бирешмичә тормыштан тәм табып яши. Идел Урал хәйрия фонды күп еллар дәвамында инвалидлар өчен терәк булып тора. Белгечләр ярдәмендә мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр спортта да уңышларга ирешә, акча да эшли. Идел Урал хәйрия үзәге цехында күрү сәләте белән проблемалар булган шәһәрдәшләр дә эшли. Бу аларга эштә комачауламый. Әйдеті болып бітсегіна не живешь, а существуешь қына. Шуңа бұнда нанда оқша кіреді, нанда кіреді, бой бітемізді. Бой бітерлік жоқ енді.
Baribir bunda uyda yotsang, allaqachon jotib qolgan endi. Biz shuni ishlab жүргән, bir yerga de ishga olmaylar bit endi. Birinchi qarashqa birida эшләүчеләрнең мөмкинлекләре шикләнгән дип уйламассың да, кемдер начар ишетә, берәүләр начар күрә, өченчеләренә хәрәкәт итү авыр бирелә. Аларның эш көне 4 сәгать дәвам итә. Бу вакыт эчендә иратлар 2 пар итек басарга өлгерә. Бу җитештерү Чаллыда 5 ел элек оештырылды. Бу программабыз тотатмас ола берсе, тагында эшләрбез дип торабыз. Инде тагында матурлыкларны ясарга уебызда. Цехта 15 кеше эшли, алар барысы да рәсми рәвештә эшкә урнашкан хезмәт хакы алалар. Бирдә автомобильләр төзекләндерү, агачтан сувенирлар җитештерү белән дә шөгыльләнәләр. Иң мөһиме продукциягә сорау бар. Очень тонко, с КАМАЗами это вообще отдельная история, очень много деталей, тяжелая сборка, но все возможно. Фондта спорт белән дә шөгыльләнәләр. Стель теннисы, армспорт, йөзе буенча зур уңышларга ирешүчеләр бар. Әлбәттә, хыялыбыз бар, чтобы безнең менә шу шәһәрдә специализированный спорт комплекс төзергә инвалидлар өчен, чтобы паралимпиада движение алып барганда име, чтобы менә һәр төрле без шәһәрнең төрле спортивный комплексларында безнең һәр инвалидларның төрле мероприятияләр үтә. Теннис, армспорт, в разных точках. Әйтеп булып в одном точке. Мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләрнең киләчәккә планнары зур. Аларны чынга ашырыр өчен финанс чыгымнары гына түгел, бер-береңне аңлау, аралашу да кирәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдә машиналар саны арта, кую урыннары кими. Еш кына парковкаларда инвалидлар өчен урын калмый. Узган ел азагында законга үзгәрешләр керттеләр. Аның буенча ишек алларында инвалидларга махсус машина кую урыннары булдырылды. Әмма бу барысына да кагылмый. Инвалидларга машиналарын кая куярга? Сорауга җавапны безнең иҗат төркем эзләде. Сидяевлар гаиләсендә инвалид бала тәрбияләнә. Арбада хәрәкәт итүче бала булгач, автомобильсез, 2 кулсыз кебек диялар. Әмма машина куярга урын булмау борчый. Алар башкарма комитетка ярдәм сорап хат юллаганнар. В течение 2 или 3 дней пришел ответ. Җавап 2-3 көн эчендә килде. Урын бирелде дип язганнар. Без махсус билге сатып алдык, ЖЭКка киттек. Безгә эшчеләр бирделәр, билгене куярга да ярдәм иттеләр. Айрым машина кую урыны алуга закон барлык категориялы инвалидларга да кагыла. Не только на инвалида, а на семью. Инвалидларга гына түгел, барлык гаилә әгъзаларына кагыла, чөнки мөмкинлекләре шикле балалар да була бит. Нигездә арбада хәрәкәт итүчеләр мөрәҗәгать итә. Икенче шәһәрдәшебез исә парковкага куела торган махсус билгене дә бушлай алуга ирешкән. Безгә лечениялардан кайтканда, бассейннардан кайтканда урын куярга урын булмый. Шуңа күрә без управляющий компанияга хат яздык. Һәм безгә знак куярга урнаштырырга сорау белән. 2 көндә безгә урнаштырдылар. Без бик шат. Сразу знаклар ясыйбыз, устанавливаем, куябыз знакларны. Ну, ничек это тае. Менә 65-14 домда при строительстве анда уже автозаводской сразу информация булды, кем ничә инвалидлар. Сразу аларга куйдылар, 2 знак куйдылар. Кыямовлар гаиләсендә машина кую урыны белән проблема хәл ителмәгән. Аларда инвалид бала тәрбияли. Идарә итүче оешмага мөрәҗәгать иткәннәр, әмма җавап юк. Даже если машину поставить где-то рядом с другим. Әгәр машинаны икенче подъезд төбенә куйсак та 100-200 метр араны узу да безгә авыр бирелә. Без сазларны йырып йөри алмыйбыз. Кемдер артыгын сикерә дип уйлыйдыр, әмма бу алай түгел. Гаиләдә инвалид булгач машина кую урыны кирәк. Быел инвалидлар өчен 15ләп шундый машина кую урыны бирелде, әмма бу бер тамчы су кебек кенә. Шәһәрдә 32 мең мөмкинлекләре шикле кеше яши. Димәк, машина кую урыннары да күбрәк кирәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Элек авангард идарә итүче оешмасына караган йорт хуҗаларына активрак булырга киңәш итәләр. Бүген шәһәрдәшләрнең яртысы гына яңа компанияләр белән килешүләр төзегән. Гәрчә алар Чаллы халкына 2 ай дәвамында коммуналь хезмәтләр күрсәтсә дә. Кайберәүләр әле һаман да авангард оешмасы исәп-хисап счетына акча күчерә. Бу очракта ресурслар белән итүче оешмалар өчен бурыч җыелып бара. Шуңа күрә Чаллыларга 31 декабрьгә кадәр шәһәр исәп-хисап үзәгенә килеп килешүләр төзергә кирәк. Всем тем жителям, которые обратились, предъявили. Шәһәр исәпләү үзәгенә мөрәҗәгать итүчеләргә яңадан исәпләү ясалды. Октябрьдә мөрәҗәгать итүчеләр ноябрь ае өчен дөрес квитанция алды. Ноябрьдә мөрәҗәгать иткәннәргә декабрьдә яңа счетлар киләчәк.
Татарстанда СПИД белән көрәш атналыгы дәвам итә. Әлеге заман ширин ачыклау өчен республикада күп санлы лабораториялар эшли. Шуңа күрә бушлай һәм аноним рәвештә тест узу мөмкинлеге бар. Башка төбәкләр белән чагыштырганда республикада ВИЧ юктыручылар саны кимүгә таба бара башлаган, әмма ауру юктыру очраклары арта. Ваши данные мы нигде не записываем. Ваш номер 82. Через 10 минут мы вас ждем с результатом. 20 гасыр чумасы 21 гасырда да дәвам итә. Соңгы елларда ауру үзенең клачларын тагы да җыя башлады. Бүген ВИЧ статусын билгеләү өчен экспресс-лабораториялар эшли. Такие акции должны проходить, мне кажется, в каждом... Миңа калса, мондай акциялар һәр университетта да узарга тиеш. Һәр студент та үзенең сәламәтлеге турында күбрәк белсен иде. ВИЧ-ка тикшерү бушлай һәм аноним рәвештә уза, нәтиҗәләр хакында һәркемгә аерым хәбәр итәләр. Әмма шуңа да карамастан тикшерү узарга теләүчеләр саны аз. Мы как волонтеры, которые Без волонтерлар яхшылык ягында, шуңа күрә әлеге проблемага карата халыкның мөнәсәбәтен үзгәртергә телибез. Әлеге ауру турында булдыра алганча тыныч сөйләргә тырышабыз. Белгечләр ауру хакында никадәр иртәрәк белсәң, дәвалану да шул кадәр алдан башлана дип искәртә. ВИЧ статусы уңай булган очракта да озак яшәү мөмкин. люди боятся приходить. Вот, Халык курка, мондай акциялар ярдәмендә аларның ВИЧ-ка каршы мөнәсәбәтен үзгәртәсе килә. Әгәр 20-нче гасырда СПИД турында чума дип сөйләсәк, хәзер ул хроник ауру булып санала, аны дәвалау мөмкин. Декабрь башыннан мондай пунктлар республиканың күп кенә башка вузларында да эшләячәк. Мәктәпләрдә волонтерлар төрле лекциялар уздырачаклар. Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, күңелле яллар теләп сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.